Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Бүген безнең 46 кеше булырга тиеш. Бу беренче төркем. Безнең гадәтебезгә ул кергән. Беренче төркемебезне без озатабыз, беренче төркемебезне каршы алабыз. Чөнки хадисләрдә дә килә, алар үз өенә кайтканча, әгәр дә аларны каршы алсак, алардан дуа алсак, иншалла Аллаһ субхана ва тааля безнең гөнаһларыбызны гафу итер. Шуңа өметләнәбез. Бер билгеле кеше шәхсләрдән монда. Билгеле Җәлил хәзрәт мәсәлән, Җәлил хәзрәт әйтелергә тиеш. Редактор менә Шамил Садык монда турымы? Әйтә алмыйм, хәзер ул әйтә алмыйм. Татар информында директоры Хажда бугай, Татар информның. Ул бу төтен хәтиме? Әйтә алмыйм. Җәлил хәзрәт монда. Гадәттә нинди теләкләр теләргә алар өйрәнеп китәләрме? Ничек? Хажга баргач нинди теләкләр теләргә халык өйрәнеп китәме? Үзе теләгәнне телим анда. Юк, әлбәттә аларга китаплар да таратыла. Китапларда бөтен дугалар бар. Аннан соң мәгълүм булганча Арафат көнендә анда бит без иләдән алып акшамга кадәр шунда утырырга тиеш булабыз. Хаҗда булсак, анда бөтен дугаларыбыз кабул була. Шундый кабул ителә торган урын шундый. Әгәр дә алар нинди дуа сорасалар да ул кабул булырга тиеш. Шуңа күрә без хаҗиларыбызга шундый киңәш бирәбез. Бер блокнотик, бер дәфтәр алып, алар бөтен авылны язып чыгалар. Кемгә нәрсә кирәк, үзләре сорыйлар. Республика дәүләтебезгә иминлек дип. Юк, әлбәттә, анда гел 5 вакыт намаздан соң алар әлбәттә республикабыз өчен дуа укыйлар. Бу өстәмә сорау инде. Яңа мәчетләр ачылып көтеләме бу арада? Иртәгә бу ара Саба районында яңа мәчет ачыла, сагат 10-да шунда барам. Аннан соң Биектау районында Корбан ашы бар. Тагын берничә теге. Бу шама белән елында, бер елда 30 лап мәчет ачыла бездә республикабызда. Менә Биектау дигез Кара Диңгез мәчете кайчан ачылыр икән? Төзелеш бара әле, төзиләр. Төзиләр. Кайчан ачылыр? Әйтә алмыйм, ләкин төзелеш бара. Менә Федосеевкадагы Казан яр буендагы, Казан Кирмән янындагы. Анда да төзелеш бара бит, күренә. Манаралар да күренә хәзер. Теге кайчан төгәллек кирмәде менә? Әйтә алмыйм. Онсы әйтә алмыйм. Исеме дә сайланмады әлеме? Исем турында да әйтә алмыйм. Ул мәчет төзелә. Әзер булгач, барыбыз да кирип шунда намаз укый алабыз иншалла. Чөнки 16 ел азагы дип әйтелгән яның бер мәгълүмат буенча. Төрлеше гарәпләрдә теге акыйда китапларында шулай бар бит. Анта турит ва анурит валлаху яфалу ма юрид. Син телисең, мин дә нәрсәдер телим, Аллаһ үз теләгән эшли. السلام عليكم.
Hazrat Allah. Canı. Assalamu alaikum. Кешірішілер бек волнительный, конечно, бек дұлқынландыра тұрған. Мен бірінші тапқыр қажда. Шуңа көре ауырып қайтсақ та, барыбыздың да көңіллері біз көтеріңке. Чүнки біз Аллах Тағала қаршында өзіміздің бек зор борышы біздің өтей алдығы. Әлхамдулиллах. Бүтін кішілерге де барға насып етсін. Өздерінің қаталарын түзеттерге һәм бүтән андый хаталар ясамаска дөньяда яшәгән чагында бендәчелек белән белеп кылган, белмәй кылган бик күп хаталар була. Беребездә алдан берсендә белеп бетермибез. Менә шуңа күрә инде Аллаһ каршына барып баскачтын, үзеңнең бүтән гынахларыңны таныйсың һәм бүтән кешеләр өчен дә бик нык сорыйсың. Чтобы анда бара алсыннар һәм үзләренең дөрес юлга бассыннар дип сорыйсың. Бәндәләргә үзебезнең Аллаһ Тәгалә кушканча дөрес яшәргә ул кушканча аның 5 стол дип әйтәбез, аларны үтәргә, ураза тотырга, намазга басырга һәм дә инде авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм итеп яшәргә кирәк. Чөнки анда перепад температура буенча Арафатта чагында 56 градуска җитте. Анда кызым хәтта аңын югалтты. Дөрес әйткәндә. Анда инвалид кешеләр дә күп. Бер язучы ханым бар, инвалид, коляскада гына утыра. Менә гел менә шушының хәтлегенә инде. Аны да алып барганнар иде анда. Инде хәзер сорауыгыздан туп гафу итегез. Аурулар турында. Ауру дигәннән, аурудан анда бит инде быел 4 миллион кеше булды дип әйттеләр. Һәрбер кешенең үзенең бер инфекциясе була бит инде. Беренчедән ауруны үзенең гынахларын чыгып, ширләрен чыга дип әйтәләр. Икенчедән инде шул перепад температурадан да була торгандыр. Аннарсын таныш түгел бул. Җир булганга күрә кондиционер астына зәләгәсен. Без инде русча әйтеп әйтсәң, прошли огонь и воду, медные трубы. Ну, хоч кыйынга мәл, ну, организованный үткәч инде, кайтып үткәч инде, ул Аллаһ Тәгалә шөкер. Ул җиңел хат инде, ул җиңел була алмый. Ул заведомо кыйынга мәл, җиңел булса бөтен кеше бар янда. Шуңа кыйынга мәл, Аллаһ Тәгалә шөкран кешеләргә бара. Аллаһ Тәгалә ярдәм белән барып чыгалар. Өченче тапкыр бара. Ну, бунда әйтергә думырты елдан ел йөрәнә тора. Мин беренче баганда юмырты юк әле. Хәзер инде менә ул икенче тапкыр белән барабыз. Барганнан барга. Менә бу маршрутны могут рекламировать. Менә соңга барган башта Мәдинәгә барып, менә соң Мәккәгә барып, аннан соң инде менә кайтканда шулай кайткач, менә соңга безнең кайткан маршрутны бүтән кешеләргә можно рекомендовать. Оптимальный маршрут.
өтереші. Анда мына 3-нче тапкыры ничегрәк анда һәр җылы жаңа төрле барган сайын ничек? Анда инде опыт не помогает. Һәр елны ул бит Аллаһтан сынау, һәр елны яңа була инде сынаулар. Шуңа опыт анда әллә нисендә не помогает. Беренче елында җиңел булырга мөмкин, өченче елында кыен булырга мөмкин. Шуңа инде ансын Аллаһ Тәгалә кулында. Бик күп авырулар булды дип әйтәләр. Анысы ничегрәк икән? Авырлыйын авырсыз була алмыйм да инде. Анда күп мәзәрләр барсаң да инде. Әзерлән барсаң, барып сакланыбрак йөрәгә. Икенче анысы инде 3-нче тапкыр барганда кеше шамалабрак бара инде. Үзен сакланыбрак йөри. Шулай инде ул бит инде бер көндә үтә торган гамәл түгел. Шуңа инде интергә кирәк, 1-2 көнгә сузырга кирәк, беренче көнгә үзеңнең сәламәтлегеңне сакларга кирәк инде шуң. Сәламәтлек үтеп була торган гамәл түгел инде. Шуңа аның үзенең хаҗың шарты, кешенең сәламәт булырга тиеш. Әгәр дә инде ан сәламәтлек җитмәгән, аңарга фарыз түгел. Анда элемтәдә связьдан начар булган диләр. Анысы ничек? Связь белән берни проблема юк инде. Ул анда связь кирәк тә түгелдер сиңа. Анда связь Аллаһ Тәгалә белән связь булырга тиеш. Анда инде анда барып туганнар белән сөйләшеп атасың, анда бармасаң да була инде. Хатын белән иҗа сөйләшергә була, дусларың белән. Анда Аллаһ белән сөйләшергә барган җирдә инде сим карта белән инде проблема юк. Анда артта калган ел түгел инде ул кадәр. Анда бөтенсе бар. Шуңа анда проблема юк. Кирәк кенә түгел ул анда. Анда баргач инде Аллаһ Тәгалә белән связь кирәк. Шуңа үзегез барсагыз, яшьләр барсагыз инде бик әйбәт була нарсын. Аллаһ рәхмәте белән менә шулай сәнсо әйләнеп кайтып күрешергә насип булды. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең әйтеп үткәнчә, Илдар хәзрәт әйтеп үткәнчә зур сынавы. Төрлечә Аллаһ Субханала ва Тәгалә хаҗга барганда һәр кешенең үз программасы, һәр кешенең үз сынавы, һәм шушы сынауны һәр кеше үзе Аллаһ Субханала ва Тәгалә ярдәм белән үтә. Аңа һәр кешегә көчне бирә Аллаһ Субханала ва Тәгалә. Бер кешедә үзе генә калмый, чөнки ул Аллаһ Субханала ва Тәгаләнең илемтәдә торган кешегә Аллаһ Субханала ва Тәгалә сынавын да һәм аны үтәргә ярдәмен дә көчен дә бирә. Шуңа күрә бернинди курку кирәккә алмыйча һәр кеше булдыра алган кеше, милләтебезнең һәрбер булдыра алган кешесе хаҗга барып, шунда халкыбыз өчен, милләтебез өчен, өммәтебез өчен дуга кылып кайтып, шул үзенең өлешен кертергә мөмкин. Шуңа күрә инде менә Илдар хәзрәт әйтеп үткәнчә, яшьләр анда барып, үзләренең тормышларын шушы хаҗ белән башлап җибәргән чиракта, бу аларның тормышларына бик зур бүләк булып тора. Һәм Аллаһ Субханала ва Тәгалә бу юлны кешегә ача. Һәр сораган кешегә ача. Шуңа күрә инде сорау Аллаһ Субханала ва Тәгаләдән шундый зур бүләкне алу кеше өчен бик зур bir гамәл булып тора. Шуны дөрес. Аллаһ Тәгалә ярдәм белән анда калган кеше юк. Һәр кешене кайтара Аллаһ Тәгалә барыбер дә үзенең ярдәм белән шуңа. Ышанып барса кеше әйләнеп кайта. Бер проблема юк. Таныштык та китсәгез, ничек? Илдар. Хәзрәт. Бу фамилия Зияров. Зияров. Думырта хатында. Рәвия. Рәвия ханым. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләрдә булсын. Сез көтәбез икенче. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләрдә булсын. Менә ул хаҗлар кылып кайттык. Хисләр бездә әйтеп бетергесез инде изге җирләрдә бу кайту ул үзе бер нәрсә дигәндә. Һәрбер кешегә дә телевиз инде. Анда барырга бердән ул фарыз гамәл инде. Аннары ул Аллаһ Тәгаләгә якыная торган гамәл. Аллаһ Тәгаләгә иң якын булган вакытлар. Авырлыклар инде әлхәмдүлилләх. Авырлыклар да була, җиңекләр дә була, әлхәмдүлилләх. Ул вакытта уйламыйсың инде. Ул бик шатлыклы гамәл. Әлхәмдүлилләх. Киңәш итәбез барысына да барырга, тырышырга. Бу дөнья Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, без бу дөньяда сәфәрдә кебек. Чөнки бу дөньяга бәйләнеп торга түгел, biz bu dünyaga мәңге килмәгән. Вакытча гына килгән. Шуңа күрә ахиратыбызны уйларга кирәк, ахираткә кайтабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә кайтабыз. Бу Аллаһ Тәгаләгә якынайда торган гамәл и тырышырга кирәк, барыбызга да барырга. Иншаллах, Аллаһ ният кылсагыз, теләгегез булса, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә. Авырулар белән авырулар ничегрәк? Бернинди авырлык та булмады. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Шуның хәтле Аллаһ Тәгалә зурлый. Шуның хәтле Аллаһ Тәгалә бүләкли. Ис китмәле. Менә безнең бит инде супер эконом хаҗ булды бит инде, супер эконом.
Шул хәтле безне ашаттылар да, içirdiler de. İdi kunakka da yirttiler de. Şunun хәтле хөрмәт иттеләр. Шуның ис китмәле, әйтебезсез, битергесез. Шуның хәтле. Медицина хезмәткәрләре дә бар, врач та, табиб та, бик яхшы табиб бар, анда врач бар. Шундый барсы да хөрмәт итәләр. Һәр яктан да, бөтен яктан да. Берни куркыныч яклар юк. Шунда әлхәмдүлилләх, транспорт бар, медицина бар, аша учу бар. Туганнарыбыз белән чыгады. Элемтәгә чыгып була. Бәйе, Wi-Fi бар анда шулай ук, теге WhatsApp-лар да бар, була ие. Ике кудагый менә икебезгә дә насип булды, әлхәмдүлилләх, нигә хожга барырга бергә. Ничегрәк сезгә анда? Бик әйбәт йөреп кайттык. Сезгә дә насип булсын. Сезгә Авырлыклар тумады. юк. Бернинди авырлык күрмәдек. Юлларыбыз бөтен җирдә дә ачык булды. Менә сез ике-бер якын кеше булгач ничә җиңелрәкме? Җиңелрәк. Икебезгә дә гыйбадәт кылганда да, бүтән җирләргә барганда да бер-беребезгә безне бик булышып иптәшбез. Кемдер нәрсәне онытып җибәрсә, бер-беребезгә әйтеп куябыз. Әнә балаларыбыз ничек шундый бергә барырга ничек? Балалар диндә түгел, бик күп иттереп теләдек, конечно, ике әби балаларыбызның дингә басуын бик нык телибез. Без йөргән җирләрдә, изге җирләрдә, без күргән җирләрне барып, үз балаларын да дин юлында тәрбияләп, матур гына иттереп, алар да безнең әбиләребез бит шушында булган дип безне искә алып. Медицина ягынан ничегрәк булды? Медицина ягынан тоже әйбәт. Врачлар безнең белән булдылар. Алар да карадылар. Элемтәгә чыгардыгызмы? Чыгалдык, хәбәр биреп тордык да, Wi-Fi. Бүтән яктан да нормаль. Ашау, ишү ягынан да бүтән условиялар әйбәт булды. Ничәнче тапкыр? Без беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Ничегрәк анда кеше күп? Юк, кеше күплеген сизмис. Кеше шуның хәтле бер-берсенә ягымлы, мәрхәмәтле, кичкенә урыннарда урын биреп, басыгыз менә монда намаз укыгыз, менә монда килегез, белмәсәң өйрәтеп торалар. Без барыбыз да шундый күп нация килде, бөтенебез бер телдә сөйләшәбез, әлхәмдүлилләх. Барыбыз да бер төсле иттереп сәламләшәбез, бер-беребез белән саулашабыз, бер төрле ук гыйбадәт кылабыз, бер-беребезне аңлыйбыз, елмаеп каршы алып торалар. Күрәләр, без Татарстан дибез, аңлатырга тырышабыз, кая икәнебезне үзебезне. Аңлыйлар. Анда кибетләргә кергәндә дә күбесе татар телендә безгә саннарны әйтеп күрсәтәләр, ничә сум икән әйбернең. Матур бүтән яклап та. Ашау, ишү ягы, су ягы, бүтән нәрсә тулып тора. Менә һава торышлары ничегрәк? Әйбәт, сизмәдек. 50-дән 57-гә хәтле исселек булды, без рәхәтләнеп гыйбадәт кылырга йөрдек, тавафлар кылырга йөрдек, хәрәм мәчетләрендә сизмәдек урамдагы исселекне. Сәламәт барып кайттык, алхамдулиллаһи раббил галәмин. Сезгә дә Аллаһ Тәгалә барырга насыйп итсен, шушы изге җирләргә. Менә сезгә теләгебез шул. Безгә бик дә беренче тапкыр бик ошады. Бик әйбәт, без кадагылар. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шуңа күрә бик күңелле булды, бик әйбәт булды, бик довольны инде без бергә баруыбызга да, бергә йөрүебезгә дә, хаж гамәлләрен кылганда да бик рәхәт булды бергә. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Юк, авырмадык. Бурду әзмәс генә, аны хәтле куркыныч түгел. Климат кына меняли, аны хәтле куркыныч булмады. Менә хажга без беренче тапкыр бардык инде, шу хисләрне кичерү аны сүз белән әйтеп бетереп булмайды. Ol biz bitinde bizning bu g'amalimiz ishki xalatimiz bilan bog'langan. Shu bo'lg'ash. Endi ko'p narsa söylesak da ana söylab bitirib bo'lmay, anlatib bitirib bo'lmay. Eng birinchi
halat endi musulmon iline elagu mende zor kişirişler öttiğinde yüzümden andağı halat, andağı kişiye qaraş hem de endi tege kişilerning mugallemesi, politsiysklarning hacılara qarata mugallemesi hem de alар her vaqt jilmayıp assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb qarshi olulari endi menga zo'r kişirishlar kişirdi hem de endi birinchi chiroqda, ikkinchi chiroqda endi eski yerlarda bulu benim için endi ol bir tatarcha aytsak endi ol xiyol edi. Meni Allohning rahmati bilan ol xiyol turmushga oshdi. Endi biz hozir Allah subhanahu wa ta'ala so'raymiz endi mana shu qilgan amallarimiz qabul bo'luni. Inshaalloh endi mana hozir o yerlerden kiri qaytasi kelmay kancha, kiri qaytasi kelmay ham kiri yag'adan urumna qaytqach kiri borasi kelar. Ne için deganda endi mana aytib o'tganimcha andağı halat, andağı kechirishlar endi so'z bilangina aytib bitira turgan tugul. Anda har bir kishiga borga kerak, ana o'zi tayyorga tiyish hamda ana kishirga tiyish shu chog'dagina ularni o'nglayashaq alhamdulillah. Sizga da agarda hojilar bo'lgansiz bo'lmasa, musulmon bo'lsangiz inshaalloh kelajakda da birgalab shu hojilarga borib, shu hislarni, tuyg'ularni kechirishga Alloh subhanahu wa ta'ala nasib etsin deb. Mana ko'pchilik uchraqda boshqa tubaklerde, boshqa yerlarda bo'lsak da biz eng birinchi til boshqa xalqlar bilan, boshqa qavmlar bilan aralashır için endi til kerak. Sizde yo'q, amma lekin men shuni tuydim, tatar tili benim için bir oshish xalqaro tilini aylandi. Deyishin deganda tatar tili bilan aralashdik. Hit u bo'lmasin Indoneziyadan bo'lmasin u başka Müslüman illerinden biz birbirimizni anlaştık. Ne için deganda bizden endi tatar tili biz hem de bulmasın Türkler bilen bulmasın endi başka Müslüman kardeşler bilen endi bizden birden bir endi kitabımız var. Olda bulsa Kur'an hem Kur'an'da yazılganlar bilen amel kılgaç, anarını tasvirlergeç birbirimiz bilen anlaşatırgan sözler, tanış sözler köp. Şu sözler arkasında birbirimiz bilen anlaşıp, Müslüman kardeşler bilen anlaşıp, aralaşıp qayttık diyen düşüncede kalalım. Biz, men özüm şahsen endi elhamdülillah ağırgan kişiler buldu. Ama da lakin endi biz özüm jengil kechirdim alay. Tege ağırıp, netip temperaturalar ko'tarilib yatqa bo'lmadi. Elhamdülillah amallarni qilirga mümkünçilik buldu. Endi bu sözde yok sınav endi amal her bir bizning hamda fizik halatı bizning birinchi ko'lamda zo'r bo'lganini so'ray turgan amal ne için deganda bunda geojerlar ko'pgina geojergacha elhamdülillah endi bunga biz endi kelash oldan endi biz buni shamollab hazırlangan edik endi hamda har kishiga har musulmonga endi masjidlari 15-20 kilometr 15-20 minutlik yo'l bo'lsa ular ertangi kechki namozlarga jiyov jirsalar bu ibodatni atqarib chiqarga bir neqadar endi yengillik bo'ladir deb o'ylayman. Tatarstan Respublikasi ham tatarlar turында to'liq ma'lumot. Tatar Inform ma'lumot agentligi